Siz günahлымы деген тапшыруыбызны тыңларга чакырабыз сезне. Siz үзегезне гынахлы дип саныйсызмы дигән сорауга кайберәүләр әйе диләр, икенчеләр әллә инде, бардыр инде ул дип җавап кайтаралар. Өченчеләр башкаларныкыннан күбрәк түгелдер әле диләр. Кайберәүләр нигә мин гынахлы булып шул кадәр нәрсә эшләгән, кеше үтергәнме, кеше кисәсенә кергәнме, әллә башка берәүнең ирен тартып алганмы диләр. Күп кеше үзен мин хыянатсыз дип ышандырырга тырыша. Әмма тугры сүзле кешене кем табар? Мин күңелемне пакладым, бар гынахымнан арындым дип кем әйтә алыр? Изге язмаларда үзебезне гынахсыз дисәк, без үзебезне генә алдыйбыз һәм бездә хакыйкать юк диелгән. Чыннан да, кем гомерендә бер генә тапкырда икенче берәүгә авыр сүз әйтмәгән. Кем күңеленнән башка берәүнең я малына, байлыгына, я дәрәҗәсенә, я матурлыгына көнләшеп карамаган. Кемнең авызыннан бер генә тапкырда ялган яки хәйлә чыкмаган? Кемнең күңелендә бер генә тапкырда ямьсез уйлар тумаган? Бит булары да кеше үтерү, урлашу яки зина кылу кебек үк зур гынах. Бер вакыт канунчылар һәм дин әһелләре Гайса янына зинапчылыкта тотылган бер хатынны китереп уртага куялар һәм аңа әйтәләр: "Остаз, бу хатын зина кылганда тотылды. Муса канунда мондыйларны таш белән тукмарга әмер итә. Син нәрсә әйтерсең?" Алар моны сынау өчен аны гаепләргә берәр сылтау табарбыз дигән уй белән әйттеләр. Әмма Гайса түбән эелеп, аларга игътибар итмичә, бармагы белән җиргә язды. Алар аннан сорауларын дәвам иткәнгә, ул торып аларга әйтте: "Сезнең кайсыгыз гынахсыз булса, ул аңа башлап таш атсын." Һәм ул тагын җиргә эелеп яза бирде. Алар исә моны ишеткәч, һәм намуслары кузгалып, картларыннан башлап соңгысына кадәр бер артлы чыгып киттеләр. Һәм Гайса уртада басып торган хатын белән генә ялгыз калды. Гайса торды һәм хатыннан башка бер кешене дә күрмәгәч, аңа әйтте: "Хатын, сине гаепләүчеләр кайда? Кем дә булса сине хөкем итмәдеме?" диде. Хатын: "Бер кем дә, остаз" диде. Гайса аңа: "Мин дә сине хөкем итмим. Бар, башка гынах эшләмә" диде. Дөнья мәшәкатенә бирелү, Акча ярату, мал җыю, күрәзәчләргә, белемчеләргә, имчеләргә бару, китап ачтыру, харафәтләргә, фаразга ышану, бер-береннән дан кабул итү, зарлану, канәгатьсезлек, битарафлык, комсызлык, әрсезлек, шикләнү, икейөзлелек, якыныңны күрә алмау, кичермәү, кешегә түбәнсетеп карау, иргә буйсынмау, хатыныңны яратмау, тән нәфесләрен канәгатьләндерүне беренче урынга кую, күңел ачып, кәеф сафа корып яшәргә ярату, үз-үзеңә ышану, Аллаһыга ышанмау, тормышыңны тулысынча Аллаһыга тапшырмау, авырлыклар, ширләр, кайгылар килгәндә генә Аллаһыга мөрәҗәгать итү, яки аны бөтенләй искә алмау, кемнедер Аллаһыдан артык ярату, кешедән көлү, яла ягу, үч алу, ачулану, кызып китү, кычкыру, ызгыш талаш тудыру, дошманлык, тупаслык, үзбелдеклелек, кешеләрне алдап өйрәтү, кара каршы җинескә нәфис белән карау, үз-үзеңне канәгатьләндерү, азгын нәфескә бирелү, явызлык кылучыны яклау, алдап үлчәү, тәнкыйтьне кабул итмәү, ачы теллелек, ата-ананы санга сукмау, хәмер эчеп исерү, мәкер, явызлык, саранлык, йокы ярату, ялагайлык, арттырып сөйләү яки дөреслекне яшерү, артыгын ашау, ризыкны исраф итү, якыныңны абындырырлык сүз әйтү яки эш эшләү, аңа киртә булу, ришвәт бирү яки алу, дуамал кирелек, ялкаулык, сабырсызлык, сүз йөртү, якыныңның серен шишу, ялган шаһидлек итү, ярдәмгә мохтаҗларга кул сузмау, кешегә ләгънәт уку, каргау, үпкә саклау, санап бетергесез, булар барысы да гынах, Аллаһы каршында пычрак һәм җирәнгеч эшләр. Хәзер без сезгә изге язмалардан Сөләйманның гыйбрәтле сүзләр китабыннан аятлар укып ишеттерергә телибез. Гынах ияләре, яманлык эшләмәсәләр, йоклый алмыйлар.
кемне дә булса аяктан егылыр дәрәҗәгә җиткермәсәләр, аларның йоклары кача. Чөнки аларның ашый торган ризыгы канунсызлык, эчә торган шараплары җәбер кылу. Ялган сөйләү Раббы алдында җирәнгечтер. Ахмак ниятле кеше гынахлы саналыр, мыскыллаучы нәфрәткә дучар булыр. Тәкәббер күз карашы һәм масаюшан йөрәк яман кешегә хас. Бу сыйфатлар гөнаһ саналадыр. Акылсыз кеше үзенең якынын хурлап тәм табар, акыллы кеше исә дәшми калыр. Явыз кеше үз сүзенең гөнаһысыннан бәлагә юлыгыр. Әдәпсезнең сүзләре кеше җанын үткен кылычтай телгәли. Ахмакның телендә тәкәбберлек казасы булыр. Ахмаклар гынахка көлеп карар. Күңеле азгын кеше үзенең бузык юлыннан туйынып яшәр. Ey улым, тыңла һәм зирәк бул, күңелеңне хак юлга юнәлдер. Исергәнче шәраб эчүчеләр, шарлаганчы ит ашаучылар арасында булма. Чөнки эчкече һәм бирән корсаклар белгенлеккә төшәр. Йокы уянагы исаларга сәләмә кием кидерер. Шәраб матур булып кызарып торса да, кәсә эчендә йылык-йылык җемелдәсә дә, аңа кызыгып алданма. Ахырдан ул сине зәһәрле йылан кебек, юха кебек шагар. Синең күзләреңә сәер нәрсәләр күренер, күңелеңдә юньсез уйлар туар. Шәраб мәсхәрәгә калдыра. Каты эчемлек җилләндерә, алар белән магучы һәркем акылсыз. Азгын хатынның авызы төпсез упкын кебек. Раббы ачуына дучар булганнар шунда егылып төшәрләр. Андый хатынның өе үлемгә, йөргән юлы мәйетләр аймагына илтә. Аның янына кергән кире чыкмый һәм тормыш юлына бүтән аяк басмый. Юкса шит хатынның иреннәре балдай татлы, сүзләре майдай йомшак тоелса да, моның ахыры бары бер әремдәй ачы һәм ике кырыда үткен кылычтай хәлакәтле булыр. Эчәр суыңны үз күлеңнән ал, сусавыңны үз кыйыңның суы белән бас. Синең шишмәң сулары урам буйлап акмасын, мәйданнарга ташкын булып җәелмәсен. Синең шишмәң мүбәрәк булсын, ул бары синеке генә булсын, шитләр белән уртак булмасын. Яшьлегеңдәге зифа болындай һәм гүзәл кыр кәҗәседәй сөекле хатының белән күңелең аш. Аның кайнар күкрәкләре сине һәр вакыт ашкындырып торсын. Аның сүрелмәс мәхәббәте белән ләззәтләнеп яшә. Холыксыз, домал телле кешене күргәнең бармы? Андый кешегә караганда ахмакта өмет күбрәк. Ахмак кеше эчендәге ачуын капыл тышка чыгарыр. Әзирәк кеше ачуын тыеп торыр. Ызгыш сөюче, гынах сөя. Үз-үзен югары куеп мактанган тәкәббер үзенә хәлакәт эзли. Күп сөйләү гынахка китерер, телен тыйган акыллы булыр. Телен тыйган җанын да саклар, авызын җырып күп лыгырдаучы үзен бәла-казага дучар итәр. Ялган шаһит һәм ялган сөйләүче җәзаларын алмыйча калмаслар. Горурлык хәлакәткә, масаю хурлыкка илтә. Хәйләкәр кешенең күңелендә явыз ният һәм мәкер, авызында исә шәшерәп янган уттай зәһәр сүз булыр. Үз якынын дошман күргән кеше гөнаһ эшли. Ахмак кеше белемне яратмас, әмма үзен акыллы итеп күрсәтергә тырышыр. Тормыш гыйлеменә игътибарлы колак зирәкләр арасында булыр. Яман кеше канунсызлар сүзенә колак салыр, ялганчы кеше юлдан язганнарның сүзен тыңлар. Явыз кеше гаделлек юлын бозар өчен куеныннан ришвәт чыгарыр. Ахмаклыгы кешене юлдан яздырыр һәм аның күңелендә Раббысына карата ачу хисе кузгатыр. Күңелендә ачу саклаган кеше белән дуслашма, үчле кеше белән аралашма, юкса аларның гадәтләренә өйрәнүең һәм җаныңның тузакка эләгүе бар. Ялкау үзен акыллы җавап бирүче 7 зирәкнең 7сеннән дә зирәгрәк дип уйлар. Сүз йөртүче серне ачар, тишек авыз кеше белән аралашма. Сабыр кеше акылга бай булыр, дуамал кеше күп акмаклыклар эшләр. Күңел сабырлыгы тәнгә сихәт, көнчеллек сөякләр өчен ширек. Яңгырлы көндә туктаусыз тамчылап торган су белән холыксыз хатын икесе бер-беренә тиң. Андый хатынны тыеп тору, җилне куып тоту яки ушың белән зәйтүн майын чумырып алу белән бердер.
Алды торган үлчәү Раббы алдында кабахатлык. Раббыга үлчәүнең гадел булганы хуш. Байлык туплау турында кайгыртма. Зираклыгың андый уйларга юл бирмәсен. Байлыкка күз төшереп тә өлгермәссең, ул шундук юк булыр. Байлык ул канатлы нәрсә. Бөркет кебек күккә күтәрелә дә, очып та китә. Раббыга сыйынган хәлдә азга шөкер кылып яшәү зур хәзинә иясенең кайгы-шөбһә тулы тормышыннан яхшырак. Ахмак кешедән читләш, чөнки аның авызыннан акыллы сүз ишетмәссең. Ахмак кешегә исә дәвамлылык һәм минлек хас. Аллаһының сүзләренә өстәмәләр кертмә, югыйсә ул сиңа шелтәсен белдерер һәм син ялганчы булып чыгарсың. Үз белдекле кеше үзенә генә кирәкне эзли һәм һәр акыллы гамәлгә каршы чыга. Бүтән йөрәгең белән Раббыга сыен, үз белдегеңә таянма, үзеңне акыл иясе дип санама. Раббыдан курык, аны хөрмәт ит һәм явыз гамәлләрдән ерак тор. Әйе, намусыбыз каршында гадел булсак, чыннан да без башыбыздан аягыбызга кадәр гунахка батканбыз һәм бары тамак утына гына лаекбыз дип җавап бирергә тиешбез. Синең алдыңда дөньяда торучыларның берсе дә дөрескә чыга алмас диелә язмаларда. Әмма Аллаһы шәфкатьле, мәрхәмәте белән гөнаһлыларга хак юлын, чынлык белән үкенеп тәүбә иткәннәргә үзенең коткаруын күрсәтә. Ходай әйтә: "Гөнаһлының үлемен теләмим, әмма юлларыннан борылып, исән калуын телим. Борылыгыз, борылыгыз яман юлларыгыздан. Нигә сезгә үләргә? Вакыт җитте. Алла патшалыгы якынлашты. Тәүбә итегез. Гөнаһларыгызның гафу ителүе өчен тәүбә итегез һәм Аллага таба борылыгыз. Мин аңа тәүбә итәргә вакыт бирдем", ди Аллаһы Тәгалә. Ә вакыт су кебек тиз ага. Беркем дә үзенә күпме вакыт бирелгәнен белми. Бәлки иртәгәге иртәне кайберләребез инде күрмәсбез. Соң булмаса иде, дуслар.